Bunda arız salamı üretliyimiz, yolundayız. İşler katağına bara. Ерек менә bir көнгә ничәне тергәкләп була? Шу Параев 180 прессы белән. Salamның күплегенә карап инде төрлечә salam күбрәк булса 100 дә була, 90 да була шунда. Төрлечә инде шәбә карап. Бу тракторда Ерек күптән эшлисең инде. 8 була инде. Ерек алга таба да уңышлар. Хезмәтне яратып һәм намус белән башкарырга язсын.